достар, тагын әйтәбез һезгә төрле вакыйгалар күрһәтәбез халыкка. Эшләйбез бергәләп, тик бергәләп эш сыга. Безнең менән бергә башлай каналында. 15 апрель көтәбез без һезне, мана клубта үтә башлайк. Патихы кил үзек һәм дустарны сакыр. Баштан менән бергә бәербез төне буе. Кил үзең һәм дустарны сакыр. РНТ менән бәербез төне буе. 15 апрель көтәбез без һезне, мана клубта үтә башлайк. Патихы